Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Шик туса кинәт яныңда әгәр, я килсә сиңа куркыныч хәбәр, мин йөргән яктан, ерак ерактан ышана күрмә. Күпме карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк чыга төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңратам. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың. Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдәге нәни кошым, бу дөньядан туйдың мәллә? Сайрый-сайрый җәен кышын. Һәй, ни булды сиңа бүген? Әллә синең авазыңны дөнья шавы күмә микән? Кердем кар урманнарга, калдым караңгыларга. Кердем кар урманнарга, калдым караңгыларга. Газиз башлар сау булганда, нигә яман суларга? Газиз башлар сау булганда, нигә яман суларга? Җилфер, җилфер, диме, диме, йөргән чакта, диме, дим, җилләр. Аппак чәчләреңне тарап үргән чакта, уйлыйсыңдыр, әнкәй, безнең хакта. Төбәп күзләреңне безнең. Күңелең китек булса да, булса да тирән яра, керфегең түбән кадама, аккан суларга кара. Өметләрең өзелгән. Менә шулай, дуслар, үткән белән көткән арасына серле күпер бергә салыйк әле. Түкми чәчми милли хәзинәне чорлар аша озата барыйк әле. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов. Сулар ага. Җир йөзендә сулар бер туктаусыз агалар да агалар. Җәй агалар, яз агалар, көз агалар. Агым сулар кешеләрнең, киекләрнең чир-чорларын, кайгыларын, языкларын алалар да еракларга, упкыннарга, чыңгылларга ыргыталар. Агым сулар җир өстенең чүп-чарларын юып алып, үзләрендә юк итәләр. Шулай елда җир яңара, җир яшәрә. Өзелмичә, туктамыйча, бик Чулман кебек, Ител кебек көн-төн җирдә тормыш ага. Мөхтәрәм милләттәшләр, кадерле дуслар, бүген бик зур бәйрәм, Тәртип радиосының туган көне. Аның исеме үк үзенең җисеменә туры килеп тора. Тәртип радиосы бүгенге көндә безнең халкыбызның күңел чагылышы. Ул аның үткәне, ул аның бүгенгесе, ул аның киләчәге. Шуңа күрә мин сезне чын күңелемнән менә шушы радионың туган көненә килүегез белән котлыйм. Әлбәттә, радиодан без өлкән буын җырчыларыбызны да, хәзерге буын җырчыларыбызны да, балаларыбызны да, аннары соң язучыларыбызның әсәрләрен, шагыйрьләребезнең шигырьләрен тыңлап киләбез. Шуңа күрә мин бүгенге бәйрәмдә сезгә инде өлкән буын шагыйре Рөстәм Мингалимнең бер шигырен укып китмәкче булам. Бу шигырьләре минем шулай ук Тәртип радиосыннан даими рәвештә яңгырап киләләр. Ул Авылдашка хат дип атала. Аэродром иде безнең урам. Казлар күтәрелде каңгылдап. Бүрәнәгә утырып сөйләштек. Мин китәргә булдым авылдан. Кайбер агайларга үпкәләдем. Булмагангадырмы әтиләр безнең колакларны еш бардылар. Авыр-авыр сүзләр әйттеләр. Күнегергә теләү туды миндә. Тик өстенлек алды чиркану. Малай булсаң да бит горурлык бар. Тамырларда барыбер ир каны. Шуңа түгелмени авыл эшен бик тиз генә алдык, өйрәнеп. Йөгәненнән тотып зур атларны кырмыскалар кебек сөйрәдек. Бүген сезнең кулда машинадыр. Исәннәрме теге агайлар? Безне шактый кимсеттегез диеп, син бәрелмә инде аларга. Калса калган инде безнең хәтер, аларның да хәтере калмасын. Эй, ташлыйк ла моны, ничек хәзер Кәрим бабайларның алмасы? Клуб ничек? Я җилкенчәк кызлар сибәләрме ярмә көенә? Безнең буын ничек? Абый булгач, онытып бетермиме биюне? Самолетлар кебек тезелешеп, очалармы казлар каңгылдап? Кашка бия күптән үлдеме соң? Ә? Малайлар ничек авылда? Әтиләре бармы? Барысының да. Әтисез булса син тагы бер үк авыр сүзләр әйтә күрмә. Бора күрмә аның колагын. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле һәм сәнгать җитәкчесе Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Айдар Фәйзрахманов. Без Тукайлы халык. Бөек шагыйрь тормышының иң якты сәхифәләре һәм үлемсез шигърияте хакында Тукай укулары, татар теле һәм аның үзенчәлекләре турында Тел дигән дәрья бар тапшырулары сөйли. Халкыбызны кабатланмас җырлары белән саф вә раушан көзге тапшыру таныштыра. Халкыбызның, милләтебезнең югалмый торган кыйммәтләре бар. Әдәп-әхлак, тәрбия әнә шул тиңсез хәзинәнең бер өлеше. Болар хакында тузмый торган бүләк тапшыруында. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Безнең мирас һәм әдәби мирас тапшырулары ата-бабалардан калган бай мирасны барлый, киләчәккә күпер сала. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Милли театрыбызның якты сәхифәләре Галиҗәнәп театр тапшыруында. Чакырылган кунак тапшыруының чакырылган кунаклары татар дөньясының зыялы, күренекле шәхесләре, танылган милләттәшләр, кызыклы әңгәмәдәшләр. Халкыбызның тиңсез җыр-моң хәзинәсе һәм үлемсез җырчыларыбыз турында кабатланмас моңнар тапшыруында. Тәрбияви сөйләшүләр, вәгазьләр, дини өлкәдәге төрле темаларга карата белгечләр фикере, дин әһелләре белән әңгәмәләр Рухият тапшыруында. Тәртип Казаныбыз тарихын барлый. Дәртле Казан, нурлы Казан, моңлы Казан тапшыруы Чал шәһәребезнең тарихи һәм күренекле шәхесләре хакында. Һәр кешегә үзенең нәсел тамырын, ил тарихын, гореф-гадәтләрен белү зарур. Тәртиптә риваять тапшыруы. Чит җирләрдә яшәүче милләттәшләребез турында мөһаҗирләр тапшыруы сөйли. Калеб тапшыруы яшь иҗатчылар белән таныштыра. Татар классик музыка сәнгатенең иң яхшы үрнәкләре Моңлы аһәң тапшыруында. Җире барның җиме бар ди халык. Тәртиптә бакча җимеше кеше эше белән тапшыруы. Зирәк, акыллы, тапкыр Хуҗа Насыртдин мәзәкләрен бер генә буын тыңлап үсмәгән. Тәртип тыңлаучыларына Хуҗа Насыртдинның хикмәтле хикмәтләре. Халык әйткән хак сүзне күңелгә уйдырып салучы гыйбрәтле гыйбарәләр. Гыйбрәтле тормыш юллары, сабак алырдай вакыйгалар һәм бернинди шартларда да тормышка мәхәббәтләрен югалтмаган көчле шәхесләр язмышлар чатында тапшыруында. Танылган әдипләр безнең кабатланмас күңел җәүһәрләре. Иң яхшы әсәрләре тәртиптә. Нәфис сүз осталары укуында шигырьләр, хикәяләр һәм иң яхшы спектакльләр әдәби мизгел сәхифәсендә. Спорт дөньясындагы иң кайнар яңалыклар, белгечләр фикере, бәхәсле сөйләшүләр безнең спорт тапшыруында. Сәламәтлек иң зур байлык. Бу байлыкны саклау серләре сәламәт булыгыз тапшыруында. Бала һәркемнең бәгырь ите. Тәҗрибәле табиблар, психологлар, дин әһелләре киңәшләре. Әниләр һәм бәбиләр тапшыруында. Тәртип белән тәртипле, сәламәт балалар үстерик. Безнең радио сәламәт яшәү рәвешен пропагандалый. Иртәнге гимнастика, офис гимнастикасы, акыл гимнастикасы, өлкәннәр гимнастикасы болар барысы да тәртиптә. Тәртипле халык югалмый. Татар тәртипсез була алмый. Авылдашың, дустың, танышыңмы, әссәламәгаләйкүм диеп каршыла. Шушы сүздән кәеф күтәрелә, шушы сүздән ният яхшыра. Бер кайчан да кыйбатсынма аны. Тәкәбберлек бәхетмени ул? Бер карчыкка саумы әби дисәң, күпме изге теләк тели ул. Үлеп арысаң да, ашыксаң да башыңны как үтеп барышлый. Гомер тик бер, үч саклама берүк. Бит кем белән кемнәр ярышмый. Әссәламәгаләйкүм диеп сәламләсин дигәннәр. Әссәламәгаләйкүм, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Әссәламәгаләйкүм, хөрмәтле тамашачылар. Кем уйлаган менә шулай тәртипнең 5 яшьлегендә филармония концерт залында матур итеп җыелырбыз дип. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте киң, Аллага шөкер, без тагын очраштык. Туган көн булгач инде ул, җаныйларым, бәгырьләрем, сезгә теге бераз ялыктыргычрак булса да, тәбрикләүләрдән, бүләкләрдән башка туган көнне күз алдына китереп булмый. Шуңа күрә, әйдә әле, Марсель. Бүләкләрне тапшырыр өчен сәхнәгә шәрәфле кунакларыбызны чакырыйк әле. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Инде әле генә телгә алынган бүләкләрне чакырыр өчен махсус чакырылган кунакларыбыз бар. Әйдәгез әле сәхнәгә дәшик аларны. Татарстан мәдәният министры урынбасары Ленар Сәйҗан улы Хәкимҗановны көтәбез биредә. Алкышларыгыз. Шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакировны чакырабыз. Һәм Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе Данил Хәбибрахман улы Салиховны. Рәхим итегез, хөрмәтле кунакларыбыз. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, кунаклар. Чыннан да бүген бик зур бәйрәм. Менә Тәртип радиосына 5 яшь, әле 5 кенә яшь икән сезгә. Сез инде гомер буе безнең белән булган шикелле. Чөнки беренче көннән үк Тәртип радиосы халык күңеленә килеп керде, халык күңеленә якын булды, халык мәхәббәтен яулады. Бөтенебез дә бу радионы яратабыз, хөрмәт итәбез, тыңлыйбыз. Чөнки анда яңгыраган җырлар, тапшырулар, безнең әдәби әсәрләр, алар күңелебезгә, җаныбызга ял бирә, алар безнең күңелгә, татар җанына бик якын, бик кадерле. Тәртип радиосына тагын да яңадан-яңа үсешләр, уңышлар теләп калабыз. Тәртип радиосы тагын да киң таралып, дөньяга таралып сөйләсен, үзе алган юл белән гел дә һаман алга барсын, яңа үсешләргә, яңа үрләргә. Бәйләм белән. Амин дип кенә утырабыз инде барыбыз да. Мең рәхмәт сезгә. Хәерле кич, хөрмәтле Тәртип халык радиосы хезмәткәрләре, милләттәшләр, килгән кунаклар. Мин иң беренче чиратта шуны әйтә алам, Тәртип халык радиосы чын мәгънәсендә үзенең зыялы, зәвыклы тыңлаучысын, тамашачысын тиз арада яулаган һәм чын мәгънәсендә халык радиосына әверелгән, исеме җисеменә туры килә торган радио. Әлбәттә, безнең дөньяның төрле почмакларында сибелеп яшәүче милләттәшләребез һәрдаим шушы радио аркылы үзебезнең халкыбызның милли мирасын, халкыбызның милли хәзинәсен, рухын, җырын, моңын һәм гомумән яшәешен тыңлап, һәрвакыт рухланып, рәхмәтләрен җиткереп торалар. Бу радио үзенең интернет челтәрендә булуы белән дә һәм бүгенге көндә дә шушы халкыбызның милли хәзинәсен, рухи җәүһәрләрен заманча яшь буынга җиткерү белән дә бик тә үзенчәлекле. Сез моңарга, бу сүзләргә дәлил булып, менә шушы кичәнең ничек итеп заманча милли рухта башлану китүе тора. Мин чын күңелдән Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли Шура рәисе Шәйхразиев Васил Габделгаяз улы исеменнән һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Закиров Зиннур улы исеменнән сәламнәремне һәм котлауларымны җиткерәм. Иҗади уңышлар, халкыбызга сез кирәк, бәйрәм белән. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле туганнар, хәерле кич. Без абынган чакларда да тәртипле бул, балам, ди торганнар иде безгә бабайлар. Хәтерлисезме? Әз генә, әз генә без кыйшаеп китсәк тә, тәртипле бул, улым, ди торган иде безгә бабайлар. Чынлап та без шул тәртипле сүзенең балалары. Без тәртипле халык. Чынлап та менә шушы сүзгә, җисеменә туры килә торган безнең радиобыз. Башланып китүендә үк безнең күңелләрдә, Безнең йөрәкләрдә безнең үткәнебезне дә, бүгенгесебезне дә искә төшерделәр. Алар безгә юлдаш та, алар безгә теләктәшләр дә, без юлга чыксак та, машинада да тәртипне ачабыз һәм бала чакка да әйләнеп кайтабыз. Озын гомер телим Тәртип радиосына һәм инде үзенең зур, мөстәкыйль дәүләтле булып яшәвен телим. Амин, амин, амин. Бик зур рәхмәт матур теләкләрегезгә. Һәм инде безнең кунакларыбыз бүләкләр белән дә килгәннәр. Алланың мең рәхмәте яусын аңа, аларга. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының рәхмәт сүзе белән мөхаҗирләр тапшыруын алып барып, оештырып, бөтен чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләргә җиткергән өчен Хатмуллин Айрат Хатмулла улы рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Тәртипнең бер яшьлегенә эшләнгән, менә саклаган безнең яулыкларны. Айрат абый, бик зур рәхмәт аңа. Айрат абыйның тиздән юбилее. Күз тидерерсез дип куркам. Әйтмим генә, субханалла, машалла, әле эшләргә насыйп булсын. Дәртле Казан, нурлы Казан тапшыруын алып барган өчен һәм Казаныбыз тарихы белән бөтен милләттәшләребезне таныштырган өчен Мәдәният министрлыгының рәхмәт сүзе белән Миңнуллина Раушания Вагыйз кызы бүләкләнә. Безнең бүләкләнүчеләр сәхнәдә калсын әле, зинһар. Калыгыз әле сәхнәдә. Китә күрмәгез, зинһар, калыгыз әле сәхнәдә. Бөтен бүләкләнүчеләрне шунда чакырыйк әле без. Һәм безнең риваять тапшыруының җитәкчесе һәм алып баручысы талантлы егетебез Габитов Руслан Фоат улы. Риваять төркеменең дә җитәкчесе шулай ук. Кая безнең Русланыбыз мәш килеп, ул инде эш белән мәшгуль кеше, әлбәттә, ул чыгып өлгерер Алла боерса. Һәм тагын рәхмәт хаты белән хәзер инде барыбыз да белгәнчә, Тәртип радиосы 6 сәгать Болгар дулкынында, Болгар радиосы дулкынында да эшли. Һәм шунлык белән ул FM ешлык аша Татарстанның бөтен почмагына үтеп керә. Менә шунда бара торган тапшыруларны безгә эшләргә ярдәм итүче Тавыш режиссеры, без инде аны дәвани буларак беләбез, Хисамова Әлфинур Габдулла кызына да Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының рәхмәт сүзе. Әлфинур апа, кызганычка каршы, үзе килә алмаган һәм аның Үзе кебек үк менә Иркә, аңлавымча, әйеме, беренче оныгын җибәргән әлеге рәхмәт хатын алырга. Дәвани янында үскән оныклар бәхетле, тәүфиклы булалар. Бу инде тәртипнең дә максаты. Һәм шулай ук безнең Дәртле Казан тапшыруында Хуҗа Насретдин образын башкарган Сафиуллин Нуриәхмәт Вәлиәхмәт улы да бүләкләнә. Кызганычка каршы, ул бүген килә алмады спектакльдә. Алкышлыйк әле үзен. Һәм тәртипнең төннәр буе, без бит инде интернетта алып барабыз үзебезнең эшчәнлекне, һәм төннәр буе өйдә эшлибез тапшыруларны. Менә шул тапшыруларны төнлә өендә эшләүче, тәртип тапшыруларын бизәүче Сәйфетдинов Алмаз Мөдәрис улы. Кызганычка каршы безнең Алмазыбыз да килә алмады. Бик зур рәхмәт Мәдәният министрлыгына һәм сезгә, Ленар әфәнде, безнең хезмәткәрләребезнең эшен күргән, бәяләгән өчен. Күргәнегезчә, рәхмәт хатлары әле бездә бер кочак. Бу хатлар исә Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан тапшырыла торган бүләкләр. Һәм шулай итеп, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хаты белән игътибар, алкышлар, Сәйдә абыстай Аппакова бүләкләнә. Матур итеп каршы алыйк әле үзен. Сәйдә абыстайга алкышлап алыйк әле көчле итеп. Үзе дә бүләкләр белән килгән бит. Безнең Сәйдә апабыз. Субханалла, машалла дип кенә карыйбыз. Үзебез дә күз тимәсен дип кенә саклыйбыз. Әле озак еллар бергә-бергә халыкны нәкъ менә шундый ак абыстай булып агартырга язсын. Бергәләп. Үрнәк алыр кешеләребез бар. Кул чабыйк әле. Рәхмәт, Сәйдә апа. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хаты белән Җәлил хәзрәт Фазлыев бүләкләнә. Җәлил хәзрәтнең тормыш иптәше монда дип беләбез. Мөмкин булса сәхнәгә күтәрелеп, шушы рәхмәт хатын кабул итеп алып, инде Җәлил хәзрәткә дә тапшырса. Юк, зур рәхмәт, дәвам итәбез алга таба. Бик зур рәхмәт. Сау сәламәт булырга язсын. Әле алда бик күп тәбрикләүләр ишетергә язсын. Тапшырырбыз Алла боерса. Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитетының рәх, җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Гөлфия Вагиз кызы Мөхәммәтгәрәева бүләкләнә. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Ләйлә Нур кызы Гыймадиева бүләкләнә. Рәхим итегез. Һәм инде менә Гөлфия апа да сезгә өстәп әйтим әле. Мөслим ягының аның табигате шундыйдырмы, әйтеп аңлатырлык түгел. 40 елга якын мәктәптә укытучы булып эшләгән Гөлфия апа, тел дигән дәрья бар, саф вә раушан көзге, Тукай укулары, сабыйга тапшыруларын, гомумән, радионың 50 процентка якын өлешен биләп торучы Гөлфия апа иде һәм шул Гөлфия апаны безнең радиобызга алып килгән, беренче көннән радиода җигелеп, без Ләйлә белән Тәртип радиосын икәү эшләдек дип әйтсәм, миңа беркем дә каршы килә алмый. Ләйлә Ялалова, Гыймадиева, бик зур рәхмәт әйтеп кул чабыйк әле. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Луара Галимҗан кызы Шакирҗанова бүләкләнә. Безнең Луара апабыз, субханалла, машалла, ул инде бөтен җирдә килеп өлгерә алмады, ләкин ул килеп җитәчәк. Без аны бик зур рәхмәтләр әйтеп тапшырабыз. Аяклы энциклопедия дибез без Луара апага. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Эльвина Рифат кызы Нәҗипова бүләкләнә. Менә бу безнең үткәнне көткән белән тоташтыручы күпернең бәйләүчеләре дип әйтәсем килә, яшь талантлы кызларыбыз. Калеб яңа буын тапшыру аша безгә алар килеп керделәр һәм бер дә үкенечкә түгел, өметле киләчәк. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәт хаты белән олпат галимебез Хатыйп Йосыф улы Миңнегулов бүләкләнә. Алкышлыйк әле. Хатыйп абыйның тавышын студентлары гына тыңланып, тыңлап, моңланып, гыйлем алып утырган булса, элек Тәртип аша, ул инде Татарстан радиосы аша күңелләргә кергән иде, ләкин Тәртип радиосы аны яңа буынга да җиткерде. Мең рәхмәт, Хатыйп абый. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Динә Госман кызы Камалова бүләкләнә. Моңлы әһәң тапшыруын Динә тәртиптә беренче көннән үк эшләде. Динә безнең Хакимова иде, Камалова булды. Инде яшьләребез үсә, бик талантлы буын килә. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт аларга. Һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Фарсель Сәхәп улы Зыятдинов бүләкләнә. Фарсель абый, галим буларак кына түгел, бакчачы буларак бөтен дөньяга танылган, киңәшләрен атна саен бөтен халык көтеп ала торган Фарсель абый, кул чабыйк әле үзенә. Рәхмәт сезгә, Фарсил абый. Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Шәһразиев Васил Габделгаяз улы боерыгы нигезендә татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен Исмәгыйлева Рәзилә Ризәлә Котдус кызы Бөтендөнья татар конгрессының медаль халыкара медале белән бүләкләнә. Әгәр дә менә бу армый талмый, бөтен җанын биреп, күңелен биреп, авыр чакта көрәшеп, шушы радионың үзенең бөтен тормыш мәгънәсе буларак күрүче һәм безгә халыкка җиткерүче Ризәлә Котдус кызы Бөтендөнья татар конгрессының медален тапшырырга рөхсәт итегез. Әйдәгез әле алкышлап, зур рәхмәтләр белдерик. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез бергәләп котлыйк әле Ризәлә ханымны. Бергәләп котлыйк әле. Афәрин! Афәрин! Тагын бер! Афәрин! Әле тагын озак еллар буена милләтебез халкына яшьләргә эшләргә Рәхмәт, бусы көтелмәгәнрәк булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сиңа, бөтен туганнарыма да. Тагы бер тапкыр сезнең алкышларыгыз. Бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә зурласын сезне. Безнең хезмәткәрләребезне дә, безнең эшебезне дә бәяләгән өчен бик зур рәхмәт, җаныйларым. Һәм безнең әле моның белән генә тәбрикләүләребез бетмәде. Тәртип радиосы ул шәхесләрдән тора. Бик зур рәхмәт сезгә. Җегетләр, кызлар, минем бүләкләремне алсагыз. Хөрмәтле дуслар, бүләкләү тантанасы дәвам итә. Дәвам итә. Бераз гына ялыктырсак та, зинһар өчен гафу итә күрегез. Безнең инде бу йомгаклау дип тә әйтеп булмый, башлау дип тә әйтеп булмый. Үзебез дә аңламаган дулкынландыргыч шундый бәйрәм. Шуңа күрә инде без теләгән, күңел кушканның барысын да эшләргә тырышачакбыз, име, Марсель, Алла боерса. Гөлнара апа Зиннатуллина иң беренчеләрдән булып, безнең радиога йөгереп килеп, үзенең ничә еллар буе телевидениедә җыйган багажын халык күңеленә җиткергән, Галиҗәнәп театр тапшыруын башлап җибәреп, бөтен халыкны театрның тарихы белән таныштырган шәхесебезне Тәртип халык радиосының рәхмәт хаты белән бүләклисебез килә. Гөлнара апа кая икән? Кул чабып каршылыйк әле. Менә кемнән яшәргә көч алырга кирәк, өйрәнергә кирәк, җаныйларым. Гөлнара Зиннатуллина. Шәхесләребез. Бөтен кеше күрсен әле. Бик зур рәхмәт, Гөлнара апа. Әйе, әйе, Гөлнара апа чәчәкләр тотып бик матур итеп менә шунда һәм безне халкыбызның бай мирасы белән таныштыручы Ләбиб абыебыз Лерон. Бүгенге көндә тәртиптә тапшыруы бармаса да, беренче көннән йөгереп килеп тәртиптә җиң сызганып эшләгән шәхес шулай ук. Кул чабып каршылыйк әле. Тәртипне чын халык радиосы дәрәҗәсенә үстерүгә керткән өлешегез, татар милләтенең бай мирасын үстерүегезгә керткән өлешегез өчен рәхмәт хаты белән бүләкләнә Ләбиб әфәнде Лерон. Бик зур рәхмәт, Ләбиб абый. Һәм Тәртип радиосы бит ул беренче көннән сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау белән ачылып китте. Бездә акыл гимнастика, өлкәннәр гимнастикасы нәрсә генә булмады. Һәм иң мөһиме, татарның аның мактанырлыгы бар, аның батырлары бар. Менә шул батырларны бөтен тыңлаучы хозурына чыгаручы безнең спорт журналистлары да безгә килеп кушылдылар тәртип ачылганда. Шуларның иң беренчесе Атлас абый Гафиятов. Монда микән ул безнең? Монда булмаса да алкышлап алыйк аның хөрмәтенә. Атлас абыйга җиткерербез. Сабиров Радик Рәшит улы, шулай ук яшь талантлы журналистыбыз безгә килеп кушылды. Әгәр дә монда булса, рәхим итсен. Кул чабыйк әле үзләренә. Радик Сабировка да алкышларыбызны юллыйбыз. Бу хатларны әлбәттә җиткерербез. Һәм безнең бердәнбер дип әйтик инде, тәртип ул кечкенә генә булса да, анда барыбер хәбәрләр дә, яңалыклар да даими чыгып барды, үзенчәлекле рәвештә чыгып барды. Аларны сезнең хозурыгызга Райнур Габделкадир улы җиткерде. Әгәр дә залда булса, ул да рәхим итсен иде бирегә. Чын күңелдән аны да туган көн белән, 5 яшьлек белән котлыйбыз. Райнур Шакировка да шулай ук бөтен сәламнәребезне, рәхмәт хатларыбызны җиткерербез. Менә шулай, дуслар. Инде онытылып берәү дә калмады дип уйлыйбыз. Мәдәният Данил абый, ник итәктән булса да тартмыйсыз? Хөрмәтле туганнар, шул кадәр күңелгә якын, үзегез күреп торасыз, ярты сәхнәне язучылар, шагыйрьләр басып алды. Аллага шөкер, 337 язучының 30-ы монда, Аллага шөкер, 300-е тагын 300-е кайда йөри торгандыр. Алары да эшләп йөри. Безнең монда Наиләбез булырга тиеш, Яхина бармы ул, юкмы? Наилә Яхинаны мин сәхнәгә чакырыр идем. Ул безнең Язучылар берлеге әгъзасы. Шул ук вакытта һәрберебез дә беләбез, без аны инде күп еллар экраннарда да күрдек. Бүгенгесе көндә дә ул тәртиптә шундый матур итеп эшли. Наилә безнең бик яраткан Язучылар берлеге әгъзасы да. Кил әле монда. Сезне язучылар, сезнең коллегалар язган шушы истәлекле сүзләр белән рәхмәт хатын тапшырырга. Наилә, озын гомер, сәламәтлек телибез. Һәм менә монда монысы минем кечкенә генә күчтәнәч. Рәхим итеп алыгыз, уңышлар телибез. Данил абый, Һәм бик менә зур бу рәхмәт. чәчәкләрне кулыгыз. Һәм шушы матур кыз белән бер сурәт. Наилә апа Яхина, ул татарның барлык зыялы шәхесләренең бернинди китапларда да язылмаган тарихларын эзләп табып безгә җиткерүче. Һәм тагын шунысын әйтәсе килә, менә балалар җырлары юк дибез. Наилә апаны эзләп табыгыз. Аның кебек балалар җырларын оста язучы шагыйрь, композитор дөньяда юк. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, уңышлар телибез аңа. Җаныйларым, барыгызга да бик зур рәхмәт. Тәбрикләүчеләргә дә һәм инде барлык-барлык безнең тапшыру ясаучыларыбызга да. Безне матур иттереп менә күмәкләп фотога төшереп, алкышлап алсагыз бер, аннан соң кереп китәбез без, әйме? Шулай итеп тарихи кадр, кадерле кадр ясала, хөрмәтле дуслар. Алкышлагыз әле. Менә шушы чакырылган кунакларыбызга, Тәртип радиосының шушы коллективына һәм аның алыштыргысыз җитәкчесе Ризәлә Каддус кызы Исмәгыйлевага сезнең алкышлар. Бик зур рәхмәт барыгызга да, җаныйларым. Әле озак еллар гөрләтеп эшләргә язсын. Ә без туган көнне дәвам итәбез. Бик зур рәхмәт мөхтәрәм кунакларыбызга да, рәхәтләнеп тамаша залыннан күзәтеп. Тагын бер тапкыр шушы кешеләрне алкышлар белән залга озатыйк әле. Хөрмәтле дуслар, ә безнең бәйрәм концертын дәвам итәләр. Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Рахматуллин һәм халыкара конкурслар лауреаты Булат Хисмәт. Каршы алыйк әле. Яшь талантлы егетләребез, бик зур рәхмәт әле бүген аларны без Алла боерса күрәбез. Җаныйларым, бәгырьләрем, менә дулкынлану дигән әйбернең нәтиҗәсе. Без бит онытканбыз. Менә сез инде монда экранда күрдегез, бездә әниләр һәм бәбиләр дигән бик матур тапшыру бара. Монда килмәгән табиб, монда килмәгән психолог юк. Һәм аны безнең үзе дә ике кечкенә баласын өйдә тәрбияләп үстерүче Динара Рауил кызы алып бара. Тәртип радиосының рәхмәт хаты белән аны да бүләклик әле. Югал, менә яхшы артистларны да соңыннан гына сәхнәгә чыгаралар диләр. Динара әгәр дә монда булса, кул чабып каршылыйк әле үзен. Килде микән Динара безнең? Юк, менә шул килгәнен белмәгәнгә күрә. Тагын берсен таптым, тагын берсе югалып калган. Монысын да игълан итик инде. Бу безнең мәдәният өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәте өчен Ленар Сәетҗан ул исеменнән сезгә тапшырыйм әле. Кем икәнен беләсез микән инде бу кешенең монда микән инде юк микән? Шулай иттереп, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы тарафыннан рәхмәт сүзе, рәхмәт хаты тапшырыла. Мәдәният өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәте өчен Исмәгыйлева Ризәлә Котдус кызына. Үзем тапшырам. Шыпырт кына алып кереп куйган идем. Бик зур рәхмәт сезгә, Мәдәният министрлыгына да эшләребезне күргән өчен. Ай-яй-яй. Качырмакчы идегезме? Таптык. Шыпырт кына алып куймакчы идем. Ләкин мактануга кермәсен, Аллаһ Тәгалә шаһит. Ә инде без сәхнәне әкрен генә бушатырбыз. Үзе уйный, үзе җырлый күңел. Моңнар белән тулган күңел ул. Лачын итеп күккә алып менә. Безнең моңнар мескен түгел ул. Хөрмәтле тамашачылар, менә сәхнәгә чыгып җырлый алмасам да, сезгә килеп котларга булдым әле Тәртип радиосын. 5 яшь әле генә шикелле, әле генә ул арада 5 ел үтеп тә киткән. Менә бит исән-сау эшләргә насыйп булсын һәрбер һәрберсенә Тәртип радиосы бик матур яшәде, бик матур эшләде. Шуңа күрә менә бүген мин аны котлыйм 5 яше белән. Урманнарда алан, аланнарда балан, сызылып кына аткан таң кебек. Чәчләрдә ак көмеш, Ә шулай да алда әле гомер бар кебек. Алда әле гомер бар кебек. Урманнарда аланнарда балан Өзеп каптым әче димәдем. Ни генә күрсәм дә, яшәүдән бизмәдем. Кайчан уздың гомерем, сизмәдем. Кайчан уздың гомерем, Сизмәдем. Менә үзе килә алмаса да, чыннан да килә алмаганына без ышандык, өенә барып Флюр апаны шулай яздырдык. Аның 80 яшьлек юбилее бөтен-бөтен тыңлаучыларга да, тамашачыга да бик күп сәлам әйтте. Ул бездә шулай ук чакырылган кунак тапшыруында да булды. Үзенең хәер-фатихасын биргән олуг шәхесебез. Сезнең хозурыгызга аның Язмасын булса да инде җиткердек. Бик зур рәхмәт, зурлап каршылаганыгыз өчен. Алло. Алло, хәерле кич. Бу радиомы? Әйе, әйе, сез туры эфирда. Ә, турысын турыдыр да. Минем дә сезнең дә алай кыек юлда йөргән юк. Аллага шөкер, туры юлдан йөрибез. Әйе, тыңлыйбыз сезне. Сезнең соравыгыз бармы? Теге ни, э, сорау дип инде. Болай иркенләп әзрәк сөйләшеп аласы килгән инде шул гына. Ой-ой, димәк, сез безнең белән бәйрәм кичәсендә түгел. Юк. Нинди бәйрәм? Соң ничек нинди? Тәртипкә 5 яшь. Менә шунлыктан без филармония концертлар залында тамашачылар белән бәйрәм итәбез. Шулаймыни, кара. Хәзер үк чыгып китсәм өлгерәмме? Әлбәттә, менә хәзер үк чыгыгыз да такси чакырып, безнең дулкында җыр тыңлый-тыңлый тиз генә килеп тә җитәрсез. Булды, очтым, яме, көтегез әле бераз, көтегез, көт. Әйе, әлбәттә көтәбез. Рәхим итегез. Безнең ишекләр бүген һәрбер кешегә дә ачык. Инде хөрмәтле тамашачылар, безнең эфирыбыз дәвам итә. Алтын алкаларым сынса алырсың микән алка? Алтын алкаларым сынса алырсың микән алка? Булырсың микән үземә, калырсың микән ятка? Булырсың микән үземә, калырсың микән ятка? Алтын алкасына диләр сынмый да бөгелми дә. Алтын алкасына диләр сынмый да бөгелми дә. Яшьлектәге саф мәхәббәт сүнми дә, сүрелми дә. Яшьлектәге саф мәхәббәт сүнми дә, сүрелми дә. Сандугачым гүзәлемләр, тибрәтмә тал үзәгем. Илгә кайгы килмәсен. Айрым кайгы кайгы түгел, илгә кайгы килмәсен. Күп санлы конкурслар лауреаты мөгаллимә Венера Шәмиева. Зур рәхмәт. Казык бавы чалып бәйле, кызым. Шешә алмассың хәтта үзең дә. Дигән идең, әти. Күпме мәгънә булган икән синең сүзеңдә. Казык бавы чалып бәйлә, кызым. Сүтелерлек бүшән булмасын. Кыз бала бит юкса, малай түгел, каян белгән кирәк буласын. Казык бавы чалып бәйлә, кызым. Беләм, кипкәч бушап каласын. Артык кыссаң бүген, әти, үзең себеркегә ошап каласың. Казык бавы чалып бәйлә, кызым. Бәйлим, сүтәм, очы күренми. Капчык бавы гына түгел, әти, без дигәнчә генә үрелми. Казык бавы чалып бәйлә, кызым. Әти, безнең өйрәнгәннәр чүп икән. Шишеп азапланмый, кисеп кенә алучылар, әти, күп икән. Казык бавы чалып бәйлә, кызым. Әйе, чабынганда китмәс таралып. Себеркесез чаба, әти, дөнья. Бетә күрмәсен дип каралып. Себерке дә бәйләгән юк күптән. Май канатлары да үргән юк. Бар да җитеш, ләкин синле чакның рәхәтлеген генә күргән юк. Мин зарланмыйм, әти. Шөкер, тамырымның көчен тоеп яшим. Фатихаң бар, алга әйдәгән. Шөкер, иман күңел түребезгә казык бавы чалып бәйләнгән. Кайтсам әгәр авылыма, чыксам әгәр болыннарга, әрем исе, әрем тәме, элек йөргән урыннарда. Тыныгы бирми әремнәрнең әле исе, әле тәме, мине генә әрнетәме, әле исе, әрем тәме. Тыныгы бирми әремнәрнең әле исе, әле тәме, мине генә әрнетәме, әрем исе, әрем тәме. Шул әрменәр исе тулган сагыш дигән яраларга, яннарымда берәү дә юк, яралардан араларга. Тыныгы бирми әременәрнең әле исе, әле тәме, мине генә әрнетәме, әрем исе, әрем тәме, мине генә әрнетәме, әрем исе, әрем тәме. Язмышларның бар әчесе, әллә инде әремдәме, әллә инде мин үземдә шул әремнәр хәлендәме. Тыныгы бирми әремнәрнең әле исе, әле тәме, мине генә әрнетәме, әрем исе, әрем тәме. Тыныгы бирми әремнәрнең әле исе, әле тәме, әллә инде мин үземдә шул әремнәр хәлендәме, Әллә инде мин үзем дә Шул әремнәр хәлендәме? Татарстанның халык артисты Әсхәт абый Хисмәт һәм инде әйтмичә дә таный торган аның улы, халыкара конкурслар лауреаты Булат Хисмәт. Менә шушы инде ул күпер. Зур рәхмәт, кадерле тамашачылар. Зур рәхмәт. Бүген бәйрәм туган көн. Ә иртәгә тагы да зур бәйрәм. Нинди бәйрәм дисәгез, әниләр көне иртәгә. Мин Ризәләдән сорадым. Мин әйтәм, Ризәлә, мин берне генә җырламам, икене җырлармын. Әсхат абый рөхсәт диде. Хади Такташ болай дип язган. Ана, нинди бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Сезнең игътибарыгызга бөек композиторыбыз Рөстәм Яхинның Роберт Миңнуллин шигыренә иҗат иткән җыры Әниемнең ак чәчләре дигән җыр. Бәйрәм белә сезне! Әнкәй дә картайган инде, чәчләре дә агарган. Нур сибелә, нур чәчелә, нур бөркелә алардан. Бик килешә акларда, сагынам карасында. Мин агарткан чәч тә бардыр, шул чәчләр арасында. Бик килешә акларда, сагынам карасында. Мин агарткан чәч тә бардыр, шул чәчләр арасында. Әнкәйнең аппак чәчләре агарган безнең хакка. Ул һаман яктыра бара, күңел җаны акка. Сокланып карап торырлык, күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши-яши аңлыйбыз. Сокланып карап торырлык, күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши-яши аңлыйбыз. Килешә акларда, сагынам карасында. Мин агарткан чәч тә бардыр, шул чәчләр арасында. Сокланып карап торырлык, күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши-яши аңлыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген яши-яши аңлыйбыз. Татарстанның халык артисты Әсхат абый Хисмәт. Нинди ачулану ди ул, Әсхат абый. Ярый әле искә төшердегез. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт бәйрәм белән. Үзегезгә рәхмәт. Дөнья мәшәкате белән без бик күп нәрсәне онытабыз, җаныйларым. Уф диеп тә әйтмә дигән. Ничә яшьтә дә син бала. Рәнҗетүдән саклана күр. Бурычларың чиксез аңа. Алда көткән киләчәк тә, үз балаңнан күрәчәк тә, бәхетеңнең ачкычы да, менәр үрләр баскычы да сиңа җәннәт ишеге ачкычы да сиңа гомер биргән ана дигәннәр. Монда инде гафу итәрсез, минем иҗат кичәм булмаса да, минем монда әнием белән кайнанам утыра. Шуңа күрә әйдәгез әле аларга кул чабып, чәчәкләр тапшырыйк әле. Барлык, барлык әниләрне, әниләр басып күренегез әле. Марсель сезне танымый. Шуңа күрә эзләп йөрерлек булмасын. Барлык әниләрне дә чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Монда күбесе әниләр бәйрәменә балалары билет алып биреп килгән кешеләр утыра. Шуңа күрә Әминә апа. Бала хәсрәте күрмичә, балалардан бары тик рәхмәт, Рәхимә апа. Балалардан бары тик рәхмәт сүзләре генә ишетеп яшәргә язсын. Бала чага диләр, баланың чаккан чаклары да күп була. Шуңа күрә гафу итсеннәр безне әниләребез. Барыгызга да мең рәхмәт сезнең. Җәмәгать алкышлыйк әле. Ризәлә ханымның әнисе Әминә ханым. Бәйрәм белән, Әминә ханым. Һәм Ризәлә ханымның каенанасы Рауза ханым, сезнең алкышларыгыз. Әниләребезгә алкышлар. Рәхмәт сезгә, Марсель, сиңа да рәхмәт. Олылар әйтмешли, йөргән аякларың савапка булсын. Ә инде без Тормышымны үзгәртерлек итеп Гашыйк иттең мине үзеңә Әткәй-әнкәй фатихасы белән Билгеләдек никах көнендә Никах көне, никах көне безнең Бүген безнең кызыл туебыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Никах көне, никах көне безнең Бүген безнең кызыл туебыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Чын күңелдән ышануым белән Юлдаш итәм син үземә. Никах көнендәге биргән вәгъдә Гомерлеккә булсын гомергә. Никах көне, никах көне безнең Бүген безнең кызыл туебыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Никах көне, никах көне безнең Бүген безнең кызыл туебыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Лайла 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 Воу-воу, yeah, Лайла Аңлашулар белән яшәү генә Гаиләнең ныклы терәге Бер йөрәктәй булып типсен әле Синең белән минем йөрәгем Никах көне, никах көне, никах көне безнең Бүген безнең кызыл туебыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Никах көне, никах көне безнең Бүген безнең кызыл туебыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Шулай үтсен гомер юлыбыз. Лай-ла. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен Вәли Гөлназ мәхәббәт дуэты. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Яхшы, хөрмәтле тамашачылар, без инде үзебезнең кичәбезне дәвам итәрбез. Тәки Һәм- өлгердем бит мин, ә? Ай-ай. Туктагыз әле. Бу яңа гына шалтыраткан кеше сез идегезме әллә? Мин идем. Соң бит киләм дидем бит, килдем. Соң, алайса нишләп сез тамашачылар янында түгел? Анда болай да урын юк. Монда ярдәмем тимәс микән дигәнем инде. Шулай Ие. мени? Соң бит инде безнең радиобызга тугры булып, шулай киң күңелле булып эндәшеп торуыгыз да безнең өчен зур ярдәм. Әлбәттә инде, бу менә халыкка, халыкны тәртипкә өйрәтә торган, халыкны зәвыклы булырга өйрәтә торган радио өчен ничек җан атмыйсың инде? Әйдә, алып барышам. Шулай дисең. Ие. Тукта, кү... әйдә сингә күчим, күчик. Марсель булам. Мин Эльвина булам. Мгм. Яхшы, Марсель. Алайсаң, иң элек сәләтеңне сынап карыйк. Әйдә, нәрсә эшләргә кирәк? Мәтәлчек атабызмы, сызгырабызмы, сикерәбезме? Әйдә. Чү, чү, тукта, тукта, нинди мәтәлчек инде, нинди сикерү? Соң бит хәзер тамашачының күңелен күрер өчен акробаттан остарак сикерергә кирәк, әтәчтән ныграк кычкырырга кирәк. Шуңа әйтүем инде. Ялгышасың, Марсель. Безнең затлы тамашачылар андый очсыз алымнарга мохтаҗ түгел. Әйдә, бер дә булмаса берәр төрле тизәйткеч әйттереп кара. Алып барышасы килә бит инде. Тизәйткеч. Әйе. Яхшы, хәзер мин сиңа тизәйткечнең. Әйдә, әйдә. Катлаулысын әйт. Хаклык эзлә, син ышансаң тик хаклыгыңа. Хаклык эзләргә хаклы тик хаклы гына. Хаклы, тагын бер әйт әле. Хаклык эзлә, син ышансаң тик хаклыгыңа. Хаклык эзләргә хаклык тик хаклы гына. Кара әле ул хаклыкны эзләмичә генә алып барып булмыймы ул концертны? Менә мин бер, бер генә тизәткечне беләм, мин менә мич башында биш мәче, биш мәченең биш башы, биш мәченең биш башы. Марсель, нинди мич башында биш мәче? Аны син беренче сыйныфта ук өйрәндең бит инде. Бүтән тизәйткечләр дә бар бит. Татарстанның атказанган артистлары Айгөл Кыямова һәм Раил Ганиев. Онытма кешелек. Тиздән илебез халкы һәм бөтен кешелек дөньясы Бөек Җиңүнең 75 еллыгын зурлап билгеләп үтәчәк. Фронтка китүчеләр урман борылышында күздән югалдылар. Алар киткән якта тузан болыты гына бөтерелеп калды. Озатучы карчык-кырчыклар, хатын-кызлар яулык читләре белән күзләрен сөртә-сөртә моңаеп калган урамнарга, тыкрыкларга сибелделәр. Шул чагында авыл читендәге зәңгәр капкалы өйдән яшь кенә бер ир белән яшь кенә бер хатын килеп чыкты. Бәкер дим, соңга каласың, чукынчык, йөгер тизрәк. Ашыктырма, Сафура. Уйнарга түгел, фронтка китәм. Ишетсен колагың, карап кына йөрт тракторны. Ишеттем лабаса, йөгер тизрәк. Поездга соңга каласың, Бәкер! Калмыйм. Алай-болай ватыла нитә калса, карбюратор белән магнитага тыгылма. Аларына синең баш җитмәс, бригадирга күрсәтерсең. Бар инде, бар. Берәр җиргә китә башласаң, карбюратор, магнито дип тәңкәгә тиясең, чистый. Телеңә салынма, җен хатыны. Трактор алай-болай булса, кайткач караны. Котым очты дип бик исем китте. Бәкер кулындагы капчыгын култыгына кыстырып, авыл башына кадәр йөгерде дә, артына борылып, хатынына йодрык күрсәтте. Подшипникларны эретмә! Ирләр китеп атна ун көн узды микән, юк микән, авыл белән фронт арасында өч почмаклы хатлар йөри башлады. Авыл кешеләре фронттан килгән хатлар аша Гайфи Исхагының медаль алуын, Тимерче Маратның кулы яралануын, Вәлиулланың командир булуын, Шәмси Мохтарының хәбәрсез югалуын белделәр. Көннәрдән бер көнне тракторчы Бәкердән дә хат килеп төште. Уйлап-уйлап тордым да әле туп янында Сафура дип, сәламсез-нисез илаһи уптым башланган иде ул хат. Узган ел мин Хөрмәтша биргән свечәләрне кодрәт басуында онытып калдырганмын ахыры. Әле бүген иртәчак туры наводка белән немецларның 11 танкысын яндырдык. Соңгы танкка ут капкач, кылт итеп исемә төште. Хәтереңдәме син миңа ашарга китергән идең? Елга буенда учак ягып чәй кайнаттың. Ә мин свечәләрне чистартып утыра идем. Шунда син сихерче кебек муеныма килеп асылындың. Зәңгәр бәбәкләрең белән күзләремне борауладың. Свечәләрнең ничек кулдан төшеп киткәнен үзем дә сизми калганмын. Бу хат алгач ук барып эзлә. Ишетсен колагың. Эш вакытында сырпалана торган гадәтеңне бетерәм әле мин синең кайткач. Шабаш! Немец тагын кузгала. Сафура җиделе лампа яктысында шәмәхә карандаш кисәген иренендә чылата-чылата Бәкеренә җавап хатын язып җибәрде. Кодрәт басуын сөреп бетердек. Свечәләреңне таптым, күгәргәннәр. Кәрәшингә салып куйдым. Әйберне кая очрады, шунда ташлыйсың да, аннары кешене гаеплисең. Окопта мылтыгыңны онытып калдыр тагын. Ул танкларны яндырмыйча гына плин алып булмыймы соң? Машиналар җитешми. Оек башлар җибәрәм. Катырып бетермә, аягыңны жуып җөр. Бәкердән ике елга якын хат килмичә торды. Бу вакыт эчендә Сафура ни уйлагандыр, үзе сөйләмәгәч әйтүе читен, әмма һич көтмәгәндә язгы матур көннәрнең берсендә аңа бу юлы дүрт почмаклы хат китереп бирделәр. Хатны шактый озын сырлаган иде Бәкер. Сагынганга чыдый алмыйча яза икән дип уйлама, җен хатыны. Әле берникадәр вакыт чолганышта калып, немецлар белән кети-кети уйнашып йөрдек. Үзебезне якка чыкканда бер аягым снаряд кыйпылчыгына бәрелде. Госпитальдә ятып чыктым. Соңгы көннәрдә борчу басты. Трактор ни хәлдә? Әле кичә төшемдә бригадир Хөрмәтшаны күрдем. Трактор хәтле тракторны хатын-кызга ышанып тапшыралармы соң ди. Ну караны Сафура, тракторны алай-болай эшләтсәң, рәхим шәфкать көтмә миннән. Рәтле генә йөрт. Ремонтлаганда карбюратор белән магнитосына бригадирдан башка тыгылма. Немец Сталинград яныннан шар җибәреп качты. Оекбашларыңны тузганчы киеп булмады инде. Теге яктан бер немец майорын урлап чыккан идек. Кырда катып үлә башлады да, киерттең инде шуңа. Бигайбә, бар бәхете шул булсын әйе. Кол Шәрип басуы ташлы, плугарыңны кисәтеп куй. Үзең дә авыз ачып йөрмә. Сафура көне сәгате белән Бәкеренә җавап хатын язып җибәрде. Сугышуыңны бел. Юк акылың белән кешене өйрәтеп маташма. Трактор начар тарта, трактор кәрәшине күп бетерә дип зарларуларың исеңдәме? Карбюратор белән магнитоны көйли белмәгәнсең икән, җан кисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы ике сабан тагып йөрим. Бәкер тагын озак кына дәшми торды. Инде аның турында хәбәрсез югалган икән дип тә сөйләштергәләделәр. Мондый хәбәрне ишеткәч Сафура, югалыр, югалтырсың аны дип кул гына селтәде. Исегездәме? Чәчкап конюшные яна башлагач, ут эченнән биш колынны алып чыккан иде. Ә үзенең бер генә чәч бөртеге дә кимәгән иде. Чегән арбасыннан төшеп калган нәрсә бит ул. Югалтырсың аны. Чыннан да, югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килде. Сафура, тракторның тузаннарын сөрткәли тор. Җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да, кайтырга чыгам дип, өч-дүрт кенә авыз сүз язган ул. Сугыш бетеп, 40-50 көн узды микән, юк микән, Сафура тракторы белән дөбер-шатыр авылны чыгып барганда, чак кына бер солдатны бәреп екмыйча калды. Селкенми дә хәерсез, аякларын аерып, тик юл уртасында елмаеп тора. Түшендә орден, медальләр ялтырый. Сафура тракторын туктатып, кулларын йодрыклап җиргә сикереп төште. Нәрсә трактор астына керәсең? Монда кайтып үлергәме? Әнкәчем. Бәкер! Син эшме чукынчык? Сафура җен хатыны! Әбәү, мыек үстереп кайткан ди булган берәү. Җибәр чукынчык кара-кара үпкән була, оялмый да. Кемнән оялыйм, Сафурам дип, Бәкер як-ягына каранып алды. Берәү дә юк иде. Биш-алты адым читтәрәк, ир белән хатынның кавышуына шатлангандай, җиңел тавыш белән трактор гына гөрләп тора иде. Татарстанның халык артисты Рәшит Сабиров. Татарстанның халык артисты, райондашым, бөтен дөньяны үзенең матур сөйләме белән әйләнеп чыккан Рәшит абый Сабиров. Бик зур рәхмәт, кадерле тамашачылар. Сез әле генә күренекле язучы, юмор остасы, шагыйрь Фаил Шәфигуллинның Сафура, Бәкер һәм трактор исемле эстрада әсәрен тыңладыгыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Рәшит абый. Олы башын кече итеп, иң беренчеләрдән булып йөгереп килгән якташым минем. Синнән башка үлеп китәрмен дә. Дөрләп януымнан туктармын. Сиңа дигән иң кадерле сүзне әйтми калырмын дип куркам мин. Мин киткәндә әгәр яннарымда син булмасаң, ничек чыдармын? Күрә алмый калдым дип ерактан, сине эзләп сәфәр чыгармын. Очып керермен дә тәрәзәңнән, бер күбәләк булып кунармын. Таныдыңмы инде дигән кебек, күзләреңә карап торырмын. Нидер әйтмәк булып талпынырмын. Тилмерерсең мине аңламай. Мин бу, мин бу диеп канат җилпеп, чәчләреңнән сөеп назлармын. Мин бу, мин бу диеп канат җилпеп, чәчләреңнән сөеп назлармын. Аның мин икәнен төшенмичә, куа күрмә җылы өеңнән. Башка күрә алмассың сагынсаң да, өзелеп чакырсаң да, мин килмәм. Өзелеп чакырсаң да, мин килмәм. Өзелеп чакырсаң да, мин килмәм. Татарстанның халык артисты Римма Ибраһимова. Рәхмәт. Барыбызга да багышланган җыр. Дусларыбызны онытмыйк, мәхәббәтебезне сатмыйк, мәхәббәт белән гомеребез үтсен. Дусларыма. Көзләрдән соң язга ерак әле, арасында салкын кышлар бар. Көзләрдән соң язга ерак әле, арасында салкын кышлар бар. Ярый әле күңелләрне кышын җылытырга якын дуслар бар, дуслар бар. Ярый әле күңелләрне кышын җылытырга якын дуслар бар, дуслар бар. Барысы да җылы якка китми, безнең белән калган кошлар бар. Барысы да җылы якка китми, безнең бураннары яздыралар кайчан хушлардан көтмәгәндә язмыш бураннары яздыралар кайчан хушлардан хушларыма килә алмас идем аерылсам якын дуслардан дуслардан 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 аерылсам якын дуслардан дуслардан. Татарстанның халык артисты Римма Ибраһимова. Бик зур рәхмәт. Тәртипне зурлап килгәне өчен бик зур рәхмәт, Римма апа. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Чын күңелдән бәйрәм белән барыбызны да. Тәртип яшәсен, без яшик. Исән сау булыйк. Әниләр көне белән дә үзегезне дә кул чабып алкышлап озатыйк әле. Сезне дә бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт. Инде, хөрмәтле дуслар, ниһаять теге мизгел килеп җитте бит. Кайсы мизгел? Теге иң төп фикерне җиткерә торган мизгелебезгә килеп җиттек, Аллага тапшырып. Әйдә. Карале, башла. әйдә, бәлки әйтми торыбыз? Булмый. Булмыймы? Әйтмичә булмый. Әйтәбез, җәмәгать, шулай иттереп, сезгә дә әйтергә вакыт җитте. Мәгълүмати һәм ярдәм күрсәтүче иганәчеләребезне игълан итәр вакыт җитте. Шулай иттереп, әйдәгез бүгенге мәҗлескә, бүгенге шушы бәйрәм концертына үзләреннән зур өлеш кертүчеләрне ишетеп һәм күреп калыйк әле. Шулай иттереп, бүгенге бәйрәмгә өлеш кертүчеләр Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татар дәүләт филармониясе, Татар конгрессы, Татарстан язучылар берлеге, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры, Матбугат ру агентлыгы, Татар информ агентлыгы, Акчарлак газетасы, Ирек мәйданы газетасы, Сөембикә журналы, Шәһри Казан газетасы, Идел журналы, Ялкын журналы, Ватаным Татарстан журналы, Белем ру татар мәгарифе порталы, ГТРК телерадиокомпаниясе, Туган тел телевизион каналы, Таттелеком компаниясе, Чаллы икмәге акционерлык җәмгыяте, Ипле икмәк пешерү оешмасы, Тантана рестораны, Банк пәрдә салоны, Лакомка кондитер фабрикасы, Ньюстелла, Майский совхозы, Цветы от Резеды Кукмара табак, табак савыт фабрикасы. һәм Ханский дом төзелеш оешмасы. Дуслар, әйдәгез әле безнең иганәчеләргә янәдән бер алкышлап алабыз. Менә соңгы оешма турында тәфсилләбрәк сүз алыйк әле. Алар моңа чыннан да лаек. Хөрмәтле дуслар, татар халкының элек-электән данлыклы асыл егетләре булган. Шушындый егетләрнең берсе йортлар салучы Ханский дом төзелеш ширкәте җитәкчесе Ильяс Гыймадов. Димәк, Ханский дом төзелеш компаниясе үз йортыгыз белән яшәү хыялыгызны тормышка ашырырга әзер. Моның өчен Ханский домда инде әзер йортлар да бар. Сезнең зәвыкка һәм уңайлылыкка туры килеп китерелеп, махсус проект буенча да йортлар төзеп бирә алалар. Димәк, Ханский дом ышанычлы, ныклы йортлар сала торган компания. Һәм шунысы куанычлы, хөрмәтле дуслар, Ханский дом төзелеш ширкәте безнең шәһәребезнең Годовиков урамында Ярулла мәчете төзү эшенә кереште. Һәм, хөрмәтле дин кардәшләр, әйдәгез әле без дә бу эштән читтә калмыйк, бу эшкә бергәләп тотыныйк. Һәм менә шушы Ханский дом тарафыннан төзелүче шушы мәчетнең төзелешенә үз дә үзебездән дә өлешебезне кертер өчен менә кайткач яисә интернет тәнәфестә интернет челтәренә кереп, шушы Ярулла мәчетенең ВКонтактедагы сәхифәсенә кереп, үзебездән өлеш кертик әле шушы мәчет төзелешенә. Димәк, бүгенге бәйрәмебезнең иганәчесе Ханский дом төзелеш компаниясе. Чыннан да безнең тамашачылардан да ярдәм булу ул инде үзе бер сөенеч, шулай бит. Марсель, димәк, шулай итеп. Зал Тагын бер буш. мөһим бар бит әле, тагын бер мөһим Әйе. фикер бар бит әле. Әйдә, ансын да әйтик инде, әйтик, әйтик. Әйтик инде. Зал буш кала белеп тор, аузың ерып Көлеп тор, 15 минуттан керәм. Тәртип булыр дип беләм. Зал буш кала белеп тор, рекламалар элеп тор. Калфагың бар, шәлең юк. Синнән калыр хәлем юк. Мин дә сиңа иярәм, әйдә. Ярыйсың, ияр. Димәк, җәмәгать, хәзер сезгә 15 минутлык Тәнәфес. Гармунчылар гармун ала гармунда ярышырга, татар көен яңгыратып күңелегезне ачарга. Татарстанның иң уңган, булган баянчылары, гармунчылары Рөстәм Рахматуллин, Наил Сәгъдиев, Булат Хисмәтов, Айнур Муратов, Илназ Дудкин, Рамазан Гыйниятов. Безнең егетләребезгә тагын бер көчле итеп алкышлыйк әле. Афәрин, егетләр. Менә Менә шундый асыл егетләр булганда, Марсель, шундый татар моңлы көйләребезне халыкка җиткергәндә, әле яшәргә мөмкин, шулай бит? Әйдә, тамашачы бетте, тәнәфес керсен диделәр. Тукта, ничек инде? Тамашачы бетте, тәнәфес керсен. Синең җөмләң дөрес килеп чыкмады, дөрес барып чыкмады бит. Мин нәрсә дидем соң? Син э, Мин ничек әйтәм, була әле? тәнәфес тәнәфес керсен инде, тамашачы Ә, бетмәгән икән, тамашачы да утыра икән бит инде. Эй, Аллага шөкер. Марсель, бу инде абыстайлар куера, ашлар, ничек диләр әле? Тукмачлар килгән, абыстайлар да бар, абыстайлар куера башлаганнар, тукмачлар да үз урынында. Әйдә, башлыйк, дөресрәге дәвам итик инде. Әйе, Марсель, чыннан да безнең инде тамашачыларыбызның барысы да залда, Аллага шөкер, һәм инде без башлыйбыз. Әле бая әйтергә онытканмын бит. Тәртип радиосының бәйрәменә билет алып кайткач, әй шатланды хатын. Шунда инде каядыр, әйме? Әй шатланды, шул хәтле сыйлады үземне. Анда нәрсә генә юк иде. Әйме, первый, второй, третий салатлар, паштетлар. О, шатлыйм дип торам. Карап, карап торам Юк, да. мин күренми ул миндә, Марсель. карама син аны. Мин әйтәм, бик ярыйсы гына артист чыгарга охшаган. Ә, әле үзенә. шулаймыни? Әйе, әйе, менә. Килешен китерәмме? Әлбәттә, Кара, бөтен җирең килгән. Килүем әйбәт булды бит алайса. Әлбәттә, әле миңа кем иптәш булыр иде Менә шулай? Аллага шөкер, Аллага шөкер, күңелемә май булып ятты бит җәмәгать. Инде бүгенге концертны алып баручылар белән дә таныштырыйк әле. Эльвинага алкышлап алыйк әле. Зур рәхмәт. Һәм инде безнең Тукта, мин синең фамилияңне белмим икәнме? Исемеңне без бит сорадым. бүген генә таныштык әле сәхнәдә генә, Марсель. Эльвина Нәҗипова. Зур рәхмәт. Марсельне инде күпләр белә, күпләр аны инде Болгар радиосы аша беләләр, әйбәт. Бүгенге көндә күп кенә мәҗлесләрне шундый яхшы итеп, хәләл итеп, матур итеп алып баручы, шундый матур гаилә белән шушы безнең матур Татарстаныбызда яшәүче, шундый акыллы, тәртипле, җыр телле Марсель Ахмадуллин. Реклама бүлеген алып баручы итеп эшкә алам әле үзеңне шул хәтле матур итеп әйттең, хөрмәтле дуслар. Мактагач, бер шигырь дә сөйләп карыйм әле. Бүгенге безнең бәйрәмнең концепциясенә бик тә туры килер дип уйлыйм. Үткән белән көткән арасына серле күпер әйдә салыйк әле. Түкми чәчми милли хәзинәне чорлар аша озата барыйк әле. Ничек? Әй, рәхмәт. Алкышларга лаек. Кичәбез дәвам итә. Бездән еллар китә. Еллар белән бергә шәхесләр китә, остазлар китә. Үзләре бакыйлыкка юл тотса да, эшләгән эшләре, әйткән сүзләре, якты исемнәре безнең янда торып кала. Кемне уйласаң, шул юк икән. Кемне сөйләсәң, шул юк икән. Гомерләр төштән авышкан, кояш баеган кебек. Кемне сөйләсәң, шул киткән. Кемне уйласаң, шул юк. Остазлар китә. Остазлар. Дөньяда шундый тынлык, әче бушлык һәм авырлык. О! Үтте гомер күмәр чабып, чаба алмады атларда. Газиз башлар читтә йөрде, ярлары калды ятларга. Газиз башлар читтә йөрде, ярлары калды ятларга. Эй, җил безнең сәламен әрнилче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Эй, җил безнең сәламен әрнилче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Үтте гомер, узды яшьлек, читләрдә ят һавада. Әй, җил туган җир һавасын алып килче дәвага. Әй, Туган җир һавасын алып килче дәвага. Эй, илебезнең сәламеннәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Эй, илебезнең сәламеннәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Сызгырып сызуларның үз сихәте бар аның. Исләренә төшмәбезме ятка калган ярларның? Исләренә төшмәбезме ятка калган ярларның? Эй, илебезнең сәламеннәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Эй, илебезнең сәламеннәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбыздан без җырлаган көйләргә. Без җырлаган көйләргә. Без җырлаган көйләргә. Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәлахов. Халык сезне чакыра бит, Фердинанд абый. Фердинанд Сәлахов. Бик зур рәхмәт сезгә. Мәтрүшкәләр кипкән мәтрүшкәләр ераклардан әнкәм җибәргән. Мәтрүшкәләр кипкән мәтрүшкәләр туган кырларымда тибрәнеп. Шаян ТВ Сәйлән проекты җиңүчесе Миләүшә Закирова. Алыштыргысыз якты йолдызыбыз Динә Закирова һәм Айнур Муратов. Алар китә. Китә алар берәм-берәм. Алар кайта ялгыз гына. Туган йортка без әрнибез. Әйтерсең җир күчәренең тузып беткән олтаннары кинәт купкан. Алар китә. Без калабыз, булып үксез. Эндәшмәскә күнегәбез, бер өзлексез узып тора буш вагоннар перроннардан. Озатабыз, яулык болгап. Нигә күп сүз? Алар китә. Калганнарга кала гомер. Мәшәкате, бимазасы чүбе белән. Ни табарлар, ни ягарлар алар җирнең. Аергачтын бездән калган чүбегеннән. Алар китә, без калабыз булып үксез. Алар китә, бер өзлексез, бер өзлексез. Һәм өр-яңа җаннар аваз сала җиргә. Сөенәбез, җирдә безгә нигә күп сүз. Алар килә, килә алар берәм-берәм. Туган йортның исе аңкый, тәннәреннән без шашабыз. Без күкләргә үк ашабыз. Бирсә бирә бит бәхетне адәменә. Алар килә. Килгәннәргә яңа гомер. Сөенәбез. Җирдә шулай күнегелгән. Ни табарлар, ни ягарлар. Алар безне озаткачтын аерып җир чүбегеннән. Әйткән идем, әгәр сөя калсаң, миннән башка берәр бүтәнне сөй бары тик миннән яхшыракны. Сөймә, ләкин миннән түбәнне. Сөй бары тик миннән яхшыракны. Сөймә, ләкин миннән түбәнне. Юлыктым мин лулу бер чәчәккә. Көтмәгәндә, уйламаганда. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыма? Нишләргә соң дигән сорау белән киләм синең рәсемең каршына. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыма? Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыма? Күп санлы конкурслар лауреаты Айгөл Гардисламова. Марсель, кара әле. Менә хәзерге номерны игълан итер алдыннан син миңа бер генә күз сал әле. Бер түгел, ике күземне салам. Югалдырып калдырдың инде, Марсель, ике Соң безнең күземне дә салам дигәч. Зәңгәр шәл дәвам итә. Әйдә, әйдә, Зәңгәр шәл пьесасын куябыз ич. Хәзер, менә карап тор. Әйдә. Күлмәгем килешкәнме? Бигрәк матур төстән. Кершәнем шәп төшкәнме? Кояш нурыдай күчкән. Сөрмәм яхшы ятканмы? Ой-ой, син шәп тырышкан. Инегем шәп кунганмы? Иллә дә шәп булган бу. Ой-ой, Марсель, бу кадәр сүзләрне каян белеп бетерәсең син? Шул кадәр үз-үзеңә сокланмасаң, әйдә. Соң без бит инде кызлар, шулай бит. Хөрмәтле тамашачылар, безнең инде бу шулай уен көлкеле. Шулай итеп яшәмәсәң бу тормышта, Марсель, тагын да күңеллелекләр өстәп шулай бит. Без кичәбезне дәвам итик һәм инде безнең моңлы җырларыбыз дәвам итә. Каршы алыгыз янәдән Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәлахов. Сүзе дилбегә юкә чана алып булмый акчага. Сүзе дилбегә юкә чана алып булмый акчага. Сырхауларга дәвалар бар, сагынуларга юк чара. Җаным Бибисара, сагынуларга юк чара. Ах, җаным Бибисара, сагынуларга юк чара. Карлыгачым муеның ала, канат җылларын кара. Карлыгачым муеның ала, канат җылларын кара. Без йөрибез каушаламыйча, яшь гомер үтеп бара. Ах, җаным Бибисара, яшь гомер үтеп бара. Ах, җаным Бибисара, яшь гомер үтеп бара. Яна күмер уза гомер, узган гомер бичара. Яна күмер уза гомер, узган гомер бичара. Узган гомер әҗәл түгел, бәхетең юйсаң ничара. Ах, җаным Бибисара, бәхетең юйсаң ничара. Ах, җаным Бибисара, бәхетең юйсаң ничара. Фердинанд Сәлахов. Мин сине сорап алдым күкләрдән. Мәгърур, горур булсын дидем. Ялкыны белән йөрәкне ут итәрлек булсын дидем. Һәм син килдең ямьле җәйдә, тамган чакта сагыш баллары бөгелә, сыгыла каршы алды сине Чулманымның сары таллары. Мин күкләрдән сорап алдым сине, яратырга диеп, ни бары, яратырга диеп, ни бары. Юллар, юллар, кая ашыгасыз? Сез кайларга мине чакырасыз? Мин бит инде хәзер бик яшь түгел. Зур юлларга бик ашкынмый күңел. Күңел хәзер дөнья ямен җыя. Йөрәккәем яшәү тәмен тоя. Күргәннәрен чорный бер йомгакка. Чакырса да хыяллар еракка. Юллар, юллар. Мин хәзер әкрен, беләм яшәү тәмен һәм кадерен. Ашыкмыйча барам юллар белән. Юлның күккә тоташканын беләм. Ашыктырмагыз, юллар, ашыктырмагыз. Тәртип радиосының тугры дусты Рузилә Сафина. Рәхмәт барыгызга да бәйрәмегез белән. Иркәң буласым килә, бикәң буласым килә. Иркәң буласым килә, бикәң буласым килә. Җилләреңә буйсынарлык, җилкән буласым килә. Җилләреңә буйсынарлык, җилкән буласым килә. Я гөлең булыр идем, уң кулың булыр идем. Я гөлең булыр идем, уң кулың булыр идем. Сагышлы моңлы сазаңнан бер кылы булыр идем. Сагышлы моңлы сазаңнан бер кылы булыр идем. Иркәм дип дәшүләрең, бикәм дип дәшүләрең. Иркәм дип дәшүләрең, бикәм дип дәшүләрең. Бер тутырып барамадым, әллә читләшүләрең. Бер тутырып барамадым, әллә читләшүләрең. Я көнең булыр идем, ак төнең булыр идем. Я көнең булыр идем, ак төнең булыр идем. Юлларында чәчәк аткан бер гөлең булыр идем. Юлларында чәчәк аткан бер гөлең булыр идем. Бер гөлең булыр идем. Бер гөлең Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров һәм Люция Мусина. Җырлы гаилә. Син минем үз илем, Болгарым, Казаным, гасырлар чор аша ишетәм азаның. Шул аваз, шул аһәң көч бирә яшәргә, Болгарым яшәрә, Казаным яшәрә. Шул аваз, шул аһәң көч бирә яшәргә, Болгарым яшәрә, Казаным яшәрә. Син исән, син бакый язмышым, язганым, үткәнем Болгарым, бүгенем Казаным. Көч алып чорлардан, уллардан, кызлардан, Болгарым, Казаным, шаула син җырларда. Көч алып чорлардан, уллардан, кызлардан, Болгарым, Казаным, шаула син җырларда. Эй, кодрәтле, эй, шөһрәтле Аллаһы Тәгалә! Изге ният белән кылган догаларыбызны кабул әйлә. Улларың, кызларыңа үткәнебезне бүгенгә бәйләрлек, тарихыбызны дөрес бәһаләрлек камил акыл, зирәк зиһен, көч, кодрәт бир. Ил көнебез тыныч, имин булып, халкыбыз хөр ирекле илдә гомер кичсә иде. Амин. Чал Болгар өстендә көмеш ай нурлана, Казаным, Агданым таралсын дөньяга. Көч алып чорлардан, уллардан, кызлардан, Болгарым, Казаным, данлан син җырларда. Көч алып чорлардан, уллардан, кызлардан, Болгарым, Казаным, данлан син җырларда. Болгарым, Казаным, шаула син җырларда. Болгарым, Казаным, данлан син җырларда. Барлык дөньяны гизгән Риваять этно төркеме 5 ел буе тугры дусларыбыз безнең. Нинди генә бәйрәм оештырсак та, нинди генә ярдәм кирәк булса да, һәрвакыт безнең яндалар. Кул чабыйк әле үзләренә. Бик зур рәхмәт, алда да бергә булырга язсын. Рәхмәт. Биредә иң тугры тамашачылар. Зурдан зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Беренче каналдагы Голос Дети тапшыруының финалисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Сәйдә, китми тор әле, зинһар. Бик зур рәхмәт. Динә Закирова, Айнур Моратов. Безнең тугры дусларыбыз болар, дуслар. Һәм инде Рәшит абый Сабиров әйтмешли, һәр башланган эшнең бер төгәлләнү ноктасы була диләр. Ләкин әле бу кайтып китәбез дигән сүз түгел. Безнең бүгенге очрашуыбызның максаты нәрсәдә иде соң диярсез. Бәлки инде ялыккансыздыр да, ләкин безнең алда ук әйтелгән сүзебез үткән белән көткән арасына серле күпер килә саласы. Түкми чәчми милли хәзинәне чорлар аша озата барасы дигән идек. Һәм менә без шул ноктага килеп җиттек сезнең белән бергә. Менә безнең үткәнебез әле бүген дә Аллага шөкер исән-сау булып йөреп торган өлкән буыныбыз булса, ә безнең өметле киләчәгебез менә шушындый Сәйдәбез кебек балаларыбыз. Менә хәзер без аны символик рәвештә күрик әле. Ике Сәйдә кара-каршы килеп, үткән белән көткәнгә күпер сала. Берсе аның ап-ак яулыклы, бүгенге көндә дә безгә киңәшләре белән ярдәм итеп торучы, кирәк чакта әле туздырып китүче Сәйдә абыстай Аппакова булса, икенчесе аның безне бөтен дөньяга таныткан, иманлы, миһербан, шәфкатьле менә шушы балалар. Димәк, киләчәк бар дигән сүз бит. Үткән белән көткәнне тоташтыра алганбыз бит, җаныйларым, сезнең белән. Алда да менә тәртип шушы максатыннан тайпылмыйча, күперләрне якмыйча, яндырмыйча, бөтен теләк максатларыбызга ирешеп, үзебездән соң бер дигән буын калдыра алсак иде. Тәртипнең эше инде ул безнең хезмәт кенә түгел, ул намус эше. Шуңа күрә тәртипле халык югалмый, татар тәртипсез була алмый дибез. Тәртипле булып яшәргә язсын барыбызга да. Өмерләр үткәндә, йомгакны сүткәндә, табыла яңара язмышлар. Үкенеп, үкенеп, кайтмаслык еллар бар. Яшьләргә чыланган ялгышлар. Бу тормыш яшенләп сызган юл, йолдыздай атылган бер ара. Гомерләр сулардай ага дип, тикмәгә җырланмый җырларда. Елларның чатында, гомернең атында, көтәсе һаман да чабышалар. Күңелене җилкетә үткәннәр эзеннән табылган кадерле табышлар. Бу тормыш яшеннәр сызган юл, йолдыздай атылган бер ара. Гомерләр сулардай ага дип, тикмәгә җырланмый җырларда. Аңгайы аласы, утларда янасы, Тойганда үткәннәр ярасы Сызлатмас өченгә җанның бу халәте Барыбер дәвасын табасы Бу тормыш яшенләп сызган юл Йолдыздай атылган бер ара Гомерләр сулардай ага дип Тикмәгә җырланмый җырларда Бу тормыш яшеннәр сызган юл Йолдыздай атылган бер ара Гомерләр сулардай ага дип Тикмәгә җырланмый җырларда Тикмәгә җырланмый җырларда Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, шушы бәйрәм шатлыгын безнең белән бүлешкәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Олылар әйтмешли, йөргән аякларыгыз савапка булсын. Кем белә, бәлки бу ноктадыр, бәлки бу бик зур башлангычтыр. Әмма ләкин без инде аның икенчесенә ышанабыз. Алла боерса, Алла боерса, бергә-бергә, тәртипле булып, матур итеп яшәргә, әле күңелле менә шундый очрашуларда бик күп мәртәбәләр күрешергә насыйп булсын. Һәм инде үзебезнең иң яратып һәм безне алга әйдәп бара торган сүзләр белән тәмамлыйк әле. Тәртипле халык югалмый, татар тәртипсез була алмый. Рәхмәт сезгә. Инде, хөрмәтле дуслар, Татар информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.